Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Циклон Чоллыга да килеп җитте. Шәһәр начар һава торышы нәтиҗәләрен ничек җиңә? Чолда 2нче балалар музыка мәктәбе бинасына капиталь ремонт ясау төгәлләнеп килә. Бина ничек үзгәргән? Циклон Чоллыга да килеп җитте. Шәһәрдә көчле яңгырлар яуды. Муса Җәлил проспекты явым-төшемнәр аркасында су астында калды. Кичәдә шундый ук проблема туды. 65-28 һәм 53 комплекс халкы ишегалларын су басуга шаһит булды. 29 һәм 30 микрорайоннарда агачлар ауган. Шәһәр начар һава торышы нәтиҗәләрен ничек җиңә? Толырак хәбәрчебез материалында. Муса Җәлил проспекты бүген Венецияны хәтерләтә. Автомобильләргә барырга түгел, бу юл участогын йөзеп үтәргә туры килә. Алар зур күлләвек уртасында машина сүнеп калу куркынычы бар дип борчыла. Автомобиль сөючеләр тизлекне минимумга кадәр төшерергә мәҗбүр, югыйсә двигатель гидроудар алырга мөмкин. Өстәвенә булганчык су астында чокырлар бөтенләй күренми. Просто если на скорости, то особенно может воздух, как бы вода попасть. Просто нужно медленно ехать. Да, это, конечно, плохо. Ну, если, не дай бог, яма, уж не видишь, едешь. Так уж обычно. Да лужи уж, есть лужи, что сделаешь. Да ничего. Лишь бы ям не было. Где уж глубокие ямы, да, влияет? Гидроудар может быть. Опять же, какие-то состояние ходовой тоже повлияет. Подшипники. Хәзерге вакытта проспектка капиталь ремонт бара торган участокны да су баскан. Эшләр вакытында яңгыр канализациясе вакытлыча бордюр белән ябылган була һәм суга агып китәр урын булмый. Урынга автомобиль юллары предприятиесе хезмәткәрләре килә һәм су агымына юл ача. 29 комплекста көчле җил миләш агачын аударган, бер көндә зыян күрмәгән, менә 30 микрорайонда яшәүчеләргә бәхет елмаймый. Монда кар тагачы туп-туры машиналар өстенә ауган. Страховка не заплатит, это ведь надо страховать от несчастных этих. Ладно, мы на даче живем, так что нас Бог миловал. Вот это страшновато, конечно. И тут вон наклон, все у нас уже наклонились. Они потому что уже сколько лет уже посажены, наверное, уже скоро придется убирать. Синоптиклар фаразлавынча, Чоллы һәм республиканың күпчелек өлеше циклон хакимлегендә ул көнчыгышка күчкән. Яшен, боз һәм көчле җил белән тотрыксыз һава торышы шуның белән бәйле. На 16 июля тоже, значит, мы ожидаем облачную ночь с прояснениями погоду. Ночью, значит, местами кратковременный дождь, днем дожди, местами сильные. Пока такая ситуация сохраняется. Днем в отдельных районах грозы, локально град. Ветер, значит, северо-западный, западный 5-10, днем местами порывы 15-18. Синоптиклар фаразлавынча, ял көннәрендә мондый һава торышын республиканың нәкъ менә Чоллы шәһәре кергән көнчыгыш районнары кабул итәчәк. Телә монда көчле яңгырлар көтелә. Көндез яңгырлар уртача булачак. Һәм яшен, боз һәм көчле җилнең секундына 18 метрга кадәр җитү ихтималы сакланачак. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тахир Бикметов, яңалыклар. Татарстанда мошенниклар бензин китерү белән бәйле яңа алдау схемасын куллана башладылар. Бу хакта матбугат конференциясендә Татарстан Республикасы буенча Ичке эшләр министрлыгының мошенниклык очракларын ачу бүлегенең аеруча мөһим эшләр буенча оперуполномоченный Рәдис Юсупов хәбәр итте. Тагын бер актуаль схема чит илдән китерелгән автомобильләр сатып алганда алдау. Толырак алдагы минутларда. Дистанцион мошенниклар алдау схемаларын катлауландыруны дәвам итә. Җинаятьчеләр үзләрен Ичке эшләр министрлыгы, үзәк банк, поликлиникалар яки башка ведомство хезмәткәрләре дип таныттырып, татарстанлыларны янәсе счетны саклау яки табибка язылу өчен СМС-кодны таләп итә. Бу кодны алгач мошенниклар корбанга микрозаймнар яки кредитлар рәсмиләштерү өчен дәүләт хезмәтләренә керү мөмкинлегенә ия була. Человек, уже зная, что он предоставил мошенникам свои сведения, находится в положении уязвимом, которым пользуются мошенники. Поступает угроз, шантаж, поступают поддельные документы, убеждают, что их данные используются мошенниками, оформлена доверенность, оформляются кредиты, предоставляются денежные средства для спонсирования террористических организаций. Мондый хәйләгә Чоллы халкы да эләккән дип уртаклашты Рәдис Юсупов. 74-летний житель Набережных Челнов продолжал общение с мошенниками с 23 мая по 1 июля.
В этот период он передал курьерам 8 миллионов 570 миллионов. Также вот с 30 июня по 3 июля жительница, 64-летняя жительница Нижнекамского района передала мошенникам 6 миллионов рублей, также на улице курьерам. Алдауның тагын бер схемасы мошенникларның мессенджерлар аша бензин сатуы белән бәйле. Уже пошли обращения о том, что через интернет, через разные группы, в Telegram уже размещаются объявления о том, что продают ГСМ, необходимо вот оплатить бензин с доставкой канистров в подарок. Цена бензина от 100 до 150 рублей. При этом, несмотря на это, люди, оказавшись в трудной ситуации, обращаются и теряют свои денежные средства. Ләкин моның белән генә җинаятьчеләр тукталмый, мошенниклар интернет аша автомобильләр сату схемасын куллануны дәвам итә. Мәсәлән, ялган сайтлар һәм социаль челтәрләрдә битләр булдыралар, машиналарны Корея, Кытай һәм Белоруссиядән китергә вәгъдә итәләр. Мондый схема буенча җинаятьчеләр шалының 42 яшьлек кешесен алдаган. Ул 1 миллион 200 сум акчасын югалткан. Эчке эшләр министрлыгы татарстанлыларны сатучыларны игътибар белән тикшерергә һәм товар алганчы таныш булмаган кешеләргә акча күчермәскә чакыра. Лилия Гатина, яңалыклар. Бөтенләй башкача яңгыраячак Яршалда 2нче балалар музыка мәктәбе бинасына капиталь ремонт ясау төгәлләнеп килә. Объектның уку сезоны башлануга тапшыру планлаштырыла. Балалар һәм укытучылар яңартылган кабинетларда шөгыльләнә алсын өчен. Биналар үзгәрүдән тыш заманча техника сатып алачаклар. Ансамбль да барлыкка киләчәк. Бүген объектта минем коллегам да булды. Ул элек бу бинада нинди төзелеш эшләре башкарылуы, нәрсә урнашуы турында тәкләбрәк сөйләячәк. Капиталь ремонт 4 ай элек кенә башланган. Инде төзүчеләр финиш сызыгына чыкканы, бары кечкенә штрихлар гына калган. 2 катлы бина 1982 елда файдалануга тапшырылган. Шуннан бирле монда бер тапкырда тамырдан үзгәрешләр булмаган. Капитальный ремонт здания проводится впервые. Для того, чтобы здесь находилась детская музыкальная школа дополнительного образования номер 2, будут детки заниматься искусством. Капитальный ремонт подразумевает ремонт кровли, ремонт фасадной части, ремонт инженерных сетей, благоустройство территории вокруг здания. Капитальный ремонт всего. Капиталь ремонт эшләренә инженерлык челтәрләрен яңарту, җылыту, вентиляция, су канализация, электр белән тәэмин итү системалары һәм аз агымлы челтәрләр, тәрәзә һәм ишекләр монтажлау, индивидуаль җылылык пункты төзү һәм башка күп төрле эшләр керә. Укытучылар һәм тәрбияләнүчеләр хәзер яңа сыйныфларда, иркен һәм якты сыйныфларда шөгыльләнә алачак. Укыту шулай ук 7 юнәлеш буенча булачак. Безнең балалар төрле направлениедә шөгыльләнәләр. Мәсәлән, баян, аккордеон, пианино, фортепиано, хореография бүлеге бар, вокал бүлеге бар. Безнең мәктәптә 330 бала укый. Объектны реконструкцияләүгә 150 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Бу акчаларга шулай ук техника, балалар өчен инструментлар сатып алачаклар. Мәктәпнең үз инструменталь ансамбле барлыкка килер дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. 24 июля в 19:00 ресторан «Кинза» встречает гостей. Суперзвезда 90-х, невероятная Альфина Азгамова, восходящие звезды Хаят и Руслан Керамыддинов. Приходи на концерт сам, подари билет родителям, устрой незабываемый выходной в ресторане «Кинза». Поставьте точку в бесконечном поиске мебели для вашего дома. Добро пожаловать в новый современный двухэтажный мебельный центр «Мебель и точка». 3000 квадратных метров мебельного пространства от российских и зарубежных производителей. Наш адрес – Ахметшина, 119А.